إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галамнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез. Аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ey iman китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Тиешенчә әмерләрен үтәп, тиешенчә харамнарыннан тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Нәзәрәттән килгән бүген хутба темасы да булса тәрбия. Әти-әниләрнең балаларын тәрбияләүләре һәм шушы тәрбия юлында күргән мәшәкатьләре. Чыннан да мөхтәрәм җәмәгать, бу дөньяның иң татлы, иң кыйммәтле нигъмәтләренең берсе ул да булса бала нигъмәте. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең бер исеме Әл-Ваһһаб, бүләк итүче, нигъмәт бирүче. Аллаһ Тәгалә Шура сүрәсенең 49-нчы аятында яһабу, менә шушы ваһһаб сүзеннән алынган фигыль белән әйтә. Яһабу лиман яшау инатhan ва яһабу лиман яшау зукур. Аллаһ Тәгалә теләгән бәндәсенә кыз бүләк итә, кызлар бирә. Теләгән бәндәләренә уллар бүләк итәди. Шуннан да әти булу, әни булу, уллы булу, кызлы булу бу Аллаһ Тәгаләнең теләге. Бу Аллаһның кудрәте. Аллаһ бер атаны, бер ананы, бер ирне, бер хатынны баладан мәхрүм итсә, бер табиб та, бер врач та, бер галим дә Аллаһ бирмәгән баланы бирә алмый. Шуңа күрә Әл-Ваһһаб бүләк итүче безгә улларны, кызларны бүләк итә. Шулай ук Кәһф сүрәсенең 46-нчы аятында Аллаһ Тәгалә Әл-малу вәл-банун зинатул хаятид дунья диде. Дөреслекдә сезнең тапкан мал-мөлкәтләрегез, синең тырышып төзегән йортың буламы? Тырышып сатып алган машинаң буламы? Синең сәүдәң, бизнесың башкасымы? Һәм үстергән балаларыгыз ди, тапкан малларыгыз һәм үстергән балаларыгыз дөнья тормышының зиннәте ди. Дөнья тормышының бер шатлыгы ди, чөнки кеше менә шушы төзегән йорты, алган аты, җыйган малы белән, үстергән уллары, кызлары белән куана. Картаймыш көннәрендә дә әби бабай булып, яман сулап утырганда менә шушы балаларын искә алып, аныкларының ниндидер бер шөгыльләрен күреп, алар куаналар. Бу безнең табигатыбызга сеңдерелгәндер, балалар белән, аныклар белән шатлану. Ләкин бала үстереп караган һәркем белә. Бер яктан бу зур нигъмәт булса, икенче яктан ата-ананың җилкәсенә зур әманәт, зур сынау булып килә. Күпме көч кирәк әти-әнигә шушы балаларын тәрбияләп үстерергә. Күпме түземлек кирәк. Ул бит бер түздең, ике түздең дә менә булды эш битте түгел. 10 ел түзә ата-ана.
20 ел тәрбияли, 30 ел тәрбияли атана. Кайбер атаналар картаймыш көннәрендә дә балаларыннан хөрмәт, ихтирам күрмичә, һаман түзеп, һаман сабыр итеп яшиләр. Күпме хикмәт кирәк. Ата-ана булай карый эшләп, тегеләй карый эшләп, күпме хикмәт, күпме тырышлык кирәк шушы сабый баланы аякка бастыру өчен. Шушы сабый балага калагына, кулына калак тотып ашарга өйрәтү өчен. Шушы сабый баланы тәрбияләп кеше итү өчен. Һәм җәмәгать бала хакында Пәйгамбәребезнең кызыклы бер гыйбрәтле бер хадисе бар. Кызганычка каршы ул хадисне без вагазларда еш искә алмыйбыз, ләкин бу хадистә зур хикмәт бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әл-валад бала дигән ул мәҗбәнәтун кешенең саран булуына сәбәп ди. Бала ди кешенең саранлыгының сәбәбе ди. Причина скупости человека ди. Мәҗбәнәтун куркаклыкның сәбәбе ди. Мәбхаләтун саранлык ди, мәҗбәнәтун. Әллә нинди батыр кешеләр дә куркак булып китәләр балалары сәбәпле. Мәҗһәләтун наданлыкка сәбәп бала ди. Кешенең надан калуына. Һәм мәхзәнәтун күңел төшенкелегенә. Ягъни кайгыга чумуга сәбәп диде. Бу хадис Имам Хаким Табарани риваятларында килә. Ничек еш кына юмарт кеше дә саран булып китә? Әгәр дә бер кешегә Аллаһ юлында айда закатыңны бир дисәң, Аллаһ юлында айда садакаңны бир дисәң, еш кына шайтан нишләтә, аны балаларына карата. Туктале ди. Ничек минем бит моны укытасым бар ди. Баланың мәктәбенә түлисе бар, бакчага түлисе бар, кроссовкаласы бар, тигесе бар, бысы бар дип, кай вакыт юмарт кеше дә саранланып китә. Кем сәбәпле? Балалары сәбәпле. Шуңа күрә саранлыкның сәбәбе ди. Куркаклыкның сәбәбе ди. Кай вакыт әллә нинди батыр кешеләр бар. Эх, бер әйтер иде, ләкин әйтми. Чөнки балалары бар. Чөнки зур батырлыкка кичми, чөнки аны балалары көтә. Менә шуңа күрә кешенең балалары куркаклыкка бер сәбәп булып тора. Наданлыкка сәбәп диде. Күпме кеше гыйлем юлына баса алмый. Мәчеткә, мәдрәсәгә килә алмый. Чөнки аның баласын карыйсы бар. Чөнки аның баласына күпме кеше китә. Шушы балам дип кеше динен өйрәнми, гыйлем ала алмый, Коръәнне ятлый алмый. Ни өчен? Чөнки һаман балам ди. Пәйгамбәребез әйтә, бала ди наданлыкның сәбәбе ди. Һәм күңел төшенкелегенең сәбәбе ди. Ни өчен? Чөнки бала өчен күпме ата-ана кайгыра. Балама бирәм ди, бирә алмый, кайгыра. Баласы бер әйбер сорый, алып бирә алмый. Баласы әйтергә дә мөмкин, бала аңламый бит ул күп әйберне. Әнә ди, аның әтисе алып биргән ди. 15-й iPhone ди, я мин һаман 13-й белән позорище булып йөрим ди. Ул бит барыбер аның йөрәгенә керә, булдыра алмый, акчасы җитми, тигесен түлисе бар, бусын түлисе бар. Нишли? Әтинең күңеле төшә. Тиге бир алмаган, биргән абу бир алмый, күңел төшә. Әнинең күңеле төшә. Шуңа күрә бик күп күңел төшенкелегенә сәбәп булыр ди сезнең балаларыгыз ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм чыннан да җәмәгать, бала тәрбияләү, бала үстерү, монда әти-әни әгәр дә үзенең гомерен, үзенең саулыгын, үзенең бәхетен фида кылмаса, ягъни жертва итеп, курбан итеп бирмәсә, ул нәтиҗәгә ирешә алмый. Шуңа күрә галимнәр курбан дигәч, жертва дигәч, иң зур курбан ул сарык та түгел, сыер да түгел, дөя дә түгел. Әйе, дөянең бугазын чалып, ул курбан китә, ләкин иң зур курбан ул түгел, иң зур курбан ата-ана дип әйтәләр. Ата-ана кебек курбан юк диләр галимнәр. Ни өчен? Чөнки әти-әни чыннан да алар һәр нәрсәсен курбан итәләр үзләренең балалары өчен. Карагыз, егет белән кыз, тормыш рәхәт, любовь, өйләнешәләр, гаилә коралар, бала туа, кич белән чыгып булмый. Каядыр кунакка барып булмый, чөнки ул баланы карарга кирәк. Әти кайта эштән арып, төне буе бала елый, ул бит баланы бер күршегә кертеп булмый. Шуңа күрә нәрсә? Әти-әни үзе дә сизмәстән яшьлекләрен
бирәләр корбан итеп балаларына. Тәмле йокыларын бирәләр корбан итеп балаларына. Кай вакыт әти-әни нәрсәдер ашыйсы килә, балага бирә. Каядыр барасы килә, бала сәбәпле бара алмый. Менә шулай иттереп, кайсы яктан гына карасаң да, әти-әни корбан булып тора үзенең балалары өчен. Үзенең балалары өчен. Һәм бигрәк тә газиз кардәшләрем, монда сүз әниләр турында бара. Чөнки әниләр бигрәк тә бер әтидә ничек кенә бала яратса да 9 ай буе берәрегезнең бала күтәреп йөргәне бармы карынында? Берәрегезнең роддомга кирип бала тапканы бармы? Безгә кадәр булмады, бездән соң да булмаячак. Әтиләр бала тапмый. Без көтеп кенә торабыз. Менә 9 ай җитә, сабыр итин дип. Хатынның башыннан сыйпыйбыз. Чәчәк алып барып алабыз, безгә рәхмәт шул. Ләкин бөтен авырлык төшә әниләргә. Шуңа күрә ана шушы Аллаһның яңа кешесенә гомер бирәм дип, ул үзенең саулыгын, яшьлеген, матурлыгын, bütün нәрсәсен корбан итеп бирә шушы баласына. Һәм Адәм баласы, карагыз, без сезнең белән кайчандыр булдык әниләребезнең карынында. Кемдер 40 ел элек, кемдер 50, кемдер 80 ел элек, кемдер 15 ел элек, 20 ел элек. Барыбыз да булдык. Без әле тумадык. Безнең әле исемебез дә юк иде. Безнең әле йөзебез, җисемебезне дә беркем күрмәде, беркем белмәде. Инде без дөньяга туганчык күпме хәсрәт, күпме авырлык китердек әниләребезгә. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә ди? Ана баласын авырлык өстенә авырлык кичереп үз карынында күтәрде ди. Аллаһ белә, без белмибез. Карында ятканда тибенеп. Без белмибез аны, әнинең ничек интеккәннәрен, ничек йоклый алмаганнарын, уларның токсикозларын, башкаларын. Аллаһ белә, шуңа күрә Аллаһ Коръәндә моны сөйли, безгә белдертү өчен. Без һәрберебез исебезгә төшерергә тиешбез, күз алдыбызга китергә тиешбез. Ничә ел элек әнинең карынында әниебез йоклый алмаган, яшь кыз булып әле, хәзер бәлки ул әбидер. Кайсыбызыңдыр әнисе сәндә түгелдер. Яшь 25-30 яшьлек кыз булганда, хатын булганда, ул ничек йоклый алмады, ничек хәсрәтләнде. Аллаһ шуларны безгә күз алларга ярдәм итә. Авырлык белән дөньяга китерде ди. Бала табу мәшәкатьләре, бала табу хәсрәтләре, хәтта бала тапканда үлгән хатын кем була? Шаһид була. Аллаһ юлында шаһид, ирләр сугышта шаһид булалар, хатыннар бала тапканда шаһид булалар. Менә шуңа күрә моның хикмәте зурдыр җәмәгать. Шулай итеп, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә хатын кызның, ананың өстенә, җилкәсенә күпме авырлык китерә, күпме сынаулар бирә. Һәм менә шушы ананың 8-9 ай буе күтәреп йөргәндә бер уфтанып куюы дип әйтикме, авыр сулавы, бер ыңгырашуы ничә сум тора микән? Күпме тора микән җәмәгать? Без бит хәзер беләбез, а сколько это стоит? А сколько вы мне за это дадите дигән дөньяда яшибез без ха? А что я за это получу дип. Менә үзегезгә сорау бирегез. Сез әнигезнең карынында булганда, аны төнне белән борылып ятканда бер ыңгырашуы, авыртудан, йоклый алмаудан ничә сум тора микән? Менә моны җәмәгать үзебезгә бу сорауны бирик. Имам Бухари аның Адабул Муфрад дигән китабы бар, шунда китерә шушы кыссаны. Бер вакыт Йемен җирлегеннән, Йеменнән килә хаҗ кылырга бер егет. Һәм хаҗ кылдырырга алып килә үзенең олыгайган әнисен. Әнисе олыгайган, картайган, инде аяклары йөрми, алып килә Йеменнән шушы Мәккәгә, һәм Мәккәдә Кәгъбә тирәли таваф кылып йөри, әнисен аркасына утыртып. Ярый, хәзер кемдер олыгайган әнисе белән барса, коляскасын бирәләр, инвалидный, электромобильләр бирәләр. Хәзер бөтен мөмкинлек бар. Кондиционерлар бар, сулар китерәләр, салфеткалар биреп торалар. Ак мрамордан йөрибез. Әле шулай да күбебез әни белән барасыбыз килми нишәптер, хаҗга да гомрәгә дә. Шуңа күрә җәмәгать килгән әнисен алып килгән, коляска юк, мрамор юк, кондиционер юк, аркасына салган әнисен шабыр тиргә батып, таваф кылып йөри, карый Абдулла ибн Гумар басып тора. Бик күп хадисләр ирештергән Гумар ибн Хаттабның улы Абдулла. Шуннан соң Абдулла янына килә дә шигъри юллар белән. Гарәпләр ни өчен Коръән гарәп телендә инде? Чөнки иң хәерле тел гарәп теле. Иң бай тел гарәп теле. Кытай теле дә түгел, башкасы да түгел, урыс теле дә түгел, инглиз теле дә түгел.
Татар теле дә түгел, иң бай тел гарәп теле булды. Шуңа күрә Аллаһ гарәп телендә Коръәнне дә бирде. Һәм гарәпләр, алар еш кына шигъри юллар белән сөйләшкәннәр бер-берсе белән. Шуңа күрә бу җегет әнисен утырткан, Габдулла тирәли бара һәм шигъри юллар белән әйтә. Мин аны тәрҗемәсен генә китерәм сезгә. Шигырын укып тормыйм. Нәрсә ди? Мин ди, әниемнең итагатьле диясе ди. Я покорное животное своей мамы ди. Диясе, әнисе диягә утырмаган, малайының җилкәсенә утырган. Әниемнең итагатьле диясе мин ди. Кайчак дия абынса да, дия киреләнсә дә мин киреләнмим, мин абынмыйм ди. Карагыз, дия кешегә хезмәт итсә дә, дия киреләнә. Ат та киреләнә. Ат белән шөгыльләнгән кешеләр беләсез. Ишәк тә киреләнә. Бөтен вакытта да ул тыңламый, шиеп тә торырга мөмкин. Абынып егылырга да, сине дә егырга мөмкин. Шулай бит? Менә шуңа күрә нәрсә ди? Дия абынса да, мин абынмыйм ди. Дия киреләнсә дә, мин киреләнмим. Әниемнең иң яхшы диясе мин ди. Миннән яхшы дия юк ди. Һәм мин ди, шушы хезмәтем белән әниемә ди. Шушы түбәнчелегем белән әнием каршында ди. Аның миңа кылган изгелекләрен кайтардыммы ди. Оплатил я за все ди. За весь счет ди. Түләдемме ди. Өмет белән. Чөнки ул белә әни хакы зур. Исламда әни хакы зур. Һәм ул өметләнде, менә шушы изгелегемне кылам да әнием улгайган көнне. Бәлки әнием каршында әҗәтләрем калмас дип өметләнеп сорады. Ләкин Габдулла аңа карап торды да, "Әйе, бу хәерле егет, бу хәерле бала, бөтенебезгә шундый бала бирсен." Ләкин нәрсә диде? Әниеңнең бер ыңгырашуына да түләмәдең ди. Бер ыңгырашуы, бер авыр сулап куюы сине ул күтәреп йөргәндә. 9 ай буе карынында, әле бит тугашта чыгып китмәдең. Киттем мин әни рәхмәт дип. Астыңа какайтып, пишитеп яттың. Ашарга өйрәтергә кирәк булды. Төне буе йокламыйча интектердең, авырып интектердең. Шуңа күрә нәрсә ди? Менә шунда әниеңнең бер мәртәбә ыңгырашуына да син әле түләмәдең ди. Субханалла, мөхтәрәм җәмәгать, әнинең бер ыңгырашуы күпме тора? Менә бу сорауны без үзебезгә бирик. Һәм күпме без үз гомеребездә фәрештәләр язып бардылар. Әниләребезнең күпме ыңгырашуларына без сәбәп булдык. Күпме авыр сулауларына без сәбәп булдык. Күпме күз яшьләренә әниләребезнең йокысыз калган төннәренә фәрештәләр бөтенесен язып бара. Күпме микән алар җәмәгать? Һәм бүген дә әле бәлки күпме аларны кайгыга салабыздыр, күпме хәсрәткә салабыздыр. Менә шуңа күрә еш кына җәмәгать без үскәч бит акыллы булабыз бөтенебездә. Минем баба әйтә иде, тиздә чакта сөйдерә, тиздән төшкәч кидерә дип. Бөтенесе бәләкәй, маленькие дети, маленькие проблемы, большие дети, оказывается, большие проблемы. Шуңа күрә җәмәгать еш кына без үскәч әти-әни белән килешмәй башлыйбыз. Мама, ты не права. Отец, ты не прав. Ну, это сейчас так никто не делает. Һәм без нишлибез? Конфликтка керә башлыйбыз. Әти-әниләребездән риза булмый башлыйбыз. Һәм күп кенә уллар, кызлар, алар көтәләр әти-әниләреннән ниндидер дөрестлек. Әйе, әти-әни дә ялгышырга мөмкин. Әти дә, башкасы да ялгышырга мөмкин. Ниндидер гаделлек көтәләр. Ләкин нәрсәсең ул гаделлек? Гаделлек бер кешедән 10 сум алсаң, син аңа 10 сум кайтарасың. Менә бу гаделлек. Шулай бит? Шуңа күрә һәрбер әти-әнисенә үпкәләгән, әти-әнисеннән нәрсәдер һаман көткән бала гадел булсын һәм үзенә сорау бирсен. Синең әниең, син менә шушы хәлгә килсен өчен сиңа күпме изгелек кылган. Син шушы изгелеккә күпме генә тырышсаң да, син аңа түли алмыйсың. Син муеннан әҗәттә. Кем каршында? Сине тудырган әниең каршында. Сине тудырып үстергән, көн сайын иртә белән эшкә чыгып киткән. Син ялангач булмасын, син ач булмасын, син нормальный мәктәптә укысын дип, нормальный квартира, йортта яшәсен дип, атаң көн-төн хезмәт иткән, сәламәтлеген бетергән шул эштә. Күпмесе шунда үлеп калган, кәсеп юлында үлгән дә шаһид иншалла. Гаиләсен саклап үлгән шаһид иншалла. Шуңа күрә син алар каршында нәрсә? Муеннан әҗәттә. Шуңа күрә бер ыңгырашуында, әгәр дә син аларның
түли алмыйсың икән, инде башка изгелекләре турында нәрсә әйтергә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, бу Абу Дауд риваятында килә. Бала дигән әти-әнисеннән алган изгелек өчен түләргә уйласа ди, каяле, менә мин әнидән алдым, түлим әле. Сколько я тебе должен, мама? Или отец, папа, сколько я тебе должен за то, что ты меня вырастил, вот за то, что я такой сейчас, умный весь. Менә әгәр дә Пәйгамбәрбез әйтә, бала әти-әнисенә түләргә уйласа, белсен, беркайчан да түлә алмаячак. Нинди генә изгелек кылса да, ничек кенә әти-әнисенә итагать кылса да, күргән сайын ятып аягын үпсә дә, дөньяның нинди матур сүзләре бар, шул матур сүзләр белән әти-әнисен күмсә дә, изгелек кылып, итагать кылып яшәсә дә, ул түли алмый. Пәйгамбәрбез әйтә, илля мәгәр бер генә очрак бар ди. Әгәр дә бала ди, ул кыз әти-әнисен базарда күрсә, аларны кыл итеп сатканнарын ди. Әти-әнисе кыл булган, кашандыр бар булды кыллар. Сыер саткан кебек кешене саттылар базарда. Менә аның әти-әнисе шунда кыл булып сатылганда, ул килеп шуларны сатып алып, әти-әнием, сез ирекле дип кыллыктан азат итсә, менә шул вакытта гына әти-әнисеннән алган изгелекне кайтара алыр ди. Менә шуңа күрә бу хадис күрсәтә, без муеннан әҗәттә аны түләп, без беркайчан да түли алмый. Ләкин җәмәгать, менә бу кыллык дигәннән генә әле вагызны язганда шундый башыма фикер килде. Аны да сезгә әйтәсем килә. Менә бүген кыллар юк. Бүген кыллык юк, ләкин бүген әти-әниләребез кыллыкта булмаса да, бүген сау сәламәт булган, ирекле булган, свободный булган әти-әниләрен кыллыкка озатучы балалар бар. Кыллыктан чыгаручы балалар әз, ләкин кыллыкка төшерүче балалар бар. Менә без эшлибез приют белән. Әлхәмдүлилләх, күкрәк кагып без мөселманнар Казанда әйтә алабыз. Все бомжи у нас, все бездомные у нас. Аллаһка шөкер. Без моның белән горурланабыз. Казанда сакаллы егетләребез килеп, урамда үлеп яткан, катып яткан исерекләрне алып кайтып, җылытып, юындырып, айнытып, без аларга эш бирәбез. Өйләнәләр, кияүгә чыгалар хатыннар. Бөтенесе булмаса да, ләкин все возможности аларга бирәбез. Шуңа күрә бер хәзрәт, бик хикмәтле хәзрәтебез бар, исемен әйтмим, ул миңа бер вакыт әйтте. Йосыф, муллалыктан кусалар, теге исерекләреңнең дугасы белән югалмыйсың син диде. Ана шул исерекләреңне айнып, ризыгың да булачак, аларның дугасы белән син бәхетле булачаксың. Мулла булмасаң да диде. Шуңа күрә миңа ул бик хикмәтле киңәш булды. Менә җәмәгать, шунда бер апабыз килде, Марҗа, урыс апасы. Интервью булса, без аны кабул иттек. Аллаһка шөкер, чиста, киемнәре чиста, кроватьлары чиста, бергә яшибез, шатлана, бергә яшиләр, куана. Телевидение килсә, интервью бир әле, мин бирим әле интервью ди. Газета килсә, мин бирим әле ди. Рәхмәт әйтә, елмая, вот мы здесь все счастливы, у меня тут такие друзья ди. Бер вакыт сорыйлар моннан, нигә син апа гел шулай интервью бирергә тырышасың ди. Оннан әйтә, минем ди квартирам бар иде. Советлар вакытында алып калган. Шуннан соң кызым әйтте ди, мамышка, әйдә инде, менә миндә кияүгә чыгам, әйдә квартираны бүлик әле дип әйтте ди. 2 бүлмәле, анда 1 бүлмәлегәме, сиңа кичкенәрәк, безгә кичкенәрәк дип, шулай кызым ышандырды да, квартирамны сатып, акчаны алдылар, мине урамга куып чыгардылар ди. Менә мин сезгә килдем ди. Ләкин мине монда ди, үз кызым кабул итмәгән кебек кабул иттеләр ди. Шуңа күрә мин ди интервью бирәм, кызым күрсен мине дип ди. Кызым, син мине кыллыкка озатсаң да, куып чыгарсаң да урамга, булды, есть добрые люди, кем мине кабул итте, үз әнисен кабул иткән кебек, һәм кешечә минем белән яшәүчеләр бар дип, менә мин шуның өчен интервью бирәсем килә ди. Мактаныр өчен түгел ди. Менә шуңа күрә нинди генә язмышлар юк. Ләкин әйтәсем, мин шуны күргәннән соң бу хадис искә төште. Иң зур гамәл кыллыкта булган әнине чыгару булса, ә монда нәрсә? Киресенчә. Монда киресенчә синең сау сәламәт, квартиралы булган, мохтаҗлыкта булмаган әнине күпме кешеләр әбисенең паспортын алып кредит алалар. Бүген кая кредит түләргә белмиләр. Беләсезме, шундый күпме гаиләләр бар. Шуңа күрә без бүген кыллыктан азат итте түгел, әти-әнигә рәхмәт язны. Без аларны кыллыкка төшерәбез. Менә бу безнең хәлебез. Һәм нинди хәл булып
алар бетәшәкләр, ул гаиләләр, әниләрен шундый хәлгә төшергән. Аны Аллаһ кына белә, Аллаһ үзе тәүфыйк бирсен. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә бу бала тәрбиясендә, әлбәттә, әти-әнинең хезмәте, әти-әнинең тырышлыгы ул башка сыймаслык. Әле ул уйлап карагыз, бүген без мул заманда яшибез. Бүген әтиләр ялкаулыкларын җиңеп, миш башларыннан төшеп, кулларына көрәк алып, кар көрәсәләр дә бүген семьяны карарга була. Эшләгән бүген хезмәтен таба, ләкин нинди авыр заманалар булды. Узган гасырда гына безнең илебезне карагыз. 21-нче елмы, сугыш чорлары булсынмы, башка вакытлар булсынмы, нинди авыр булды. 1 килограмм ит алып кайту, 1 кисәк ипи алып кайту әти өчен нинди авыр булды. Күпме кеше хезмәт итте. Мин беләм, безнең мәчеттә бабайлар бары, бормаклары кәкрәйеп беткән иде. Трактор җыеп 20 градус салкында. Гаражлар юк, ниләр юк. Ул бит хезмәт иткән. Шуңа күрә җәмәгать булды вакытлар, менә үзенең авызына кабасы ипине әти-әни биргән, корбан иткән баласына. Һәм менә бу хакта бер генә хадис, һәм шуның белән тамамлыйм. Бер вакыт, һәм менә моны ни өчен әйтәм мин, кайбер әти-әнинең баласына булган эше башка сыймый. Ничек инде шулай эшләп була микән дип. Һәм Гайша өендә булганда, беләбез, Гайша әни булмады. Ул зур галим булды, ләкин ул әни хисләрен аңламады. Аңлый алмады. Ничек ул әни булу, бала үстерү. Бер вакыт бер хатын килә, Гайша сөйли. Ике кулына ике аш кызын тоткан ди, хәерче ди, фәкыйрь ди. Килде, берәр нәрсә ашарга юкмы дип пәйгамбәрнең өенә. Шуннан соң мин ди йөгереп кирип киттем, өйгә берәр нәрсә юкмы дип. Таптым өйдә 3 хөрмә ди. Пәйгамбәр, президент, дәүләтнең башлыгы, аның өендә ашарга 3 холодильнигында дип әйтгәндә 3 финик бар, башка берәр дә юк. Мин шушы 3 хөрмәне алдым да, апчыгып әнинең кулына тоттырдым ди. Шуннан соң 3 финик, җәмәгать, кичкенә генә финиклар күз алдына китерегез. Шушы бер финикны әни ди бер кызына бирде ди, икенчесен икенче кызына бирде ди. Һәм аның күзе 3нче финикка төште ди. Ул үзе дә аш бишара. Аның да ашыйсы килә. Шуннан соң бу шушы хөрмәне ди кабам дип авызына китергәндә ди, аның күзе теге кызларына төште ди. Бу уйлаган арада кызлар инде йотканнар теге финикны ашаганнар. Битте. Аларга тагын кирәк, аларның ашыйсылары килә. Амының инде авызын ачты, хөрмәне капмакчы була ди Гайша әйтә. Шуннан карый кызларына, тегеләр карапты. Алар бит аңламыйлар, әнинең дә аш икәнен. Бала аңламый, ул әтигә дә кирәк нәрсәдер, әнигә дә ял башкасы кирәк. Ул аны белми. Ул бала. Шуңа күрә әни карап торды да, авызына кабасы хөрмәне яңадан төшереп, кулы белән, бармаклары белән икегә сындырды ди. Һәм берсен бер баласына бирде, икенчесен икенче кызына биреп, балаларын күтәреп китеп барды ди. Бу хәлне күреп Гайша сүзсез кала. Ничек инде ди, үзе аш, бүтән нәрсәсен бирә. Шуннан пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кайткач, сөйли башлый Гайша: "Я Расулуллаһ, менә ди бер хатын килде, аш, фәкыйрь ди. Килгән ике кызы белән ди, мин аларга ди 3 хөрмә табып алып чыктым ди. Бүтенесен сөйли ди, мин гаҗәпләндем ди, ничек шулай була инде ди. Кеше ди, соңгы хөрмәне бүлеп баласына каптырды ди." Шуннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Нәрсәсе моның гаҗәп ди? Аллаһ ди, Аллаһ шул хатынга ди, шушы хөрмәсен бүлеп биргән өчен җәннәтне ваҗиб кылды ди. Аллаһ аңа җәннәтне тиешле кылды ди. Яки аны җәһәннәмнән азат итте ди." Менә шуңа күрә бүген дә без беләбез, күпме ялгыз аналар тол хатын калып, әтиләрне югалтып, ятимлектә калып, менә бу Украина белән барган СВО хәлләре белән, сугышлар белән барып, без беләбез күпме әниләр. Әйе, кемдер әйтә, аларга хәзер пособие бирә. Аны бер бирә дә бетте ул. Ул әтине алыштыра алмый. 100 миллион бирсәң дә һәрбер югалткан солдатыбыз өчен. Ул ятимнәргә әтине алыштыра алмый. Алтыннан йортлар салсак та, елмайып, балаларым дип эштән кайтучы, аларны кочаклап алучы әтине ул алыштыра алмый. Шуңа күрә бүген ялгыз калып, күпме аналар 2-3 баланы үстерәләр. Үзе ашыйса әйберне ашамыйчы баласына каптыралар. Үзенә алмаган телефонны баласына алалар. Менә шуңа күрә җәмәгать тәрбиянең дә нигезендә күпме хезмәт, корбанлык ята. Аллаһ Тәгалә разый булсын, ярдәм итсен.
Безнең белән корбан булган әтиәниләребезгә, бабайларыбызга Аллаһ Тәгалә әҗрен бирсен, безнең шушы балаларыбыз өчен кылган хезмәтләребез садакадан китсен. Әниләрнең төнсез, йокысыз калган төннәре садакадан китсен. Аллаһ Тәгалә безгә, балаларыбызга, киләсе нәселләребезгә тауфик, һидаят биреп, менә шушы нәрсәләрне аңлап, шуны тормышларында кулланып, әтиәниләренең, әби-бабайларының кадерләрен белеп яшәргә Раббым насип итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.